Менә госпитальне күрсәтеп алдым әле сезгә генә. Шуның хәтле инде галәмәт. Матур менә малай чыктым балконнан менә. Каршыда нәкъ шулай балконнар урнашкан бокслар белән һәрбер палата менә шулай аерым чыга торган. Менә бу минем бокс инде. Шуннан кирип китәбез дә. Бокстан урамнан керәләр дә санитаркалар, врачлар. Монда душ та бар. Менә монда бүлмә палата дигәндә. Вот шундый хәлләр менә. Ашыгыч yerдә машиналары тора, тезелеп дежурда. Ой, урамда рәхәт. Аллага шөкер. Эх, исән-сау терелеп чыгарга, исән-сау терелеп чыгарга иде. Я бер Аллам, я бер Аллам, я Рабби Ходаем. Аллага шөкер.